لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән-төрле нигъмәтләре белән безне сөендереп, шатландырып торган, шушы аләмнәрнең тәрбиячесе, идарәчесе, хуҗасы булган барча мактау хәмед сәнәләр бер аңа гына тиешле, чөнки аның рәхмәте белән генә яшибез, Ул биргән һаваларны сулыйбыз, ул биргән тәмле сулардан гына тәмле чәйләр эчәбез. Шуңа да һәр вакытта да Аллаһы Тәгаләне мактау, аны истә тоту безнең бу дөньяда төп бурычыбыз. Һәм аны истә тотып, аңа рәхмәтебезне белдертеп, аңа гыйбадәт кылу да яшәвебезнең дә төп бер хикмәте һәм максаты булып тора. Һәм шулай ук шушы динебезне безгә алып килгән, безгә хәләл белән харамны аерырга өйрәткән, җәннәт белән җәһәннәм төшенчәсен бәян кылган сөекле пәйгамбәребезнең дә рухына, әһлел бәйтенә Түребездән чыккан, күңелебездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Әлхәмдулилла, Аллаһның рәхмәте белән атнаның иң хәерле җомга көненә ирештек. Һәм без җыелабыз шушында бергәләп гыйбадәт кылырга һәм инде Аллаһы Тәгаләнең аятләре, пәйгамбәребезнең хәдисләрен укып вәгазьләнергә, дини мәгърифәтебезне үстерергә. Һәм шушы изгелекләр белән Аллаһка тагын да якынаерга дип. Һәм менә җомга вәгазьләре дә шушы өммәттә булган проблемаларны яктыртып, кайбер начар сыйфатлардан туктатырга дип безнең җомгабыз да вәгазьләр сөйләнелә. Шушында э, булган кайбер кешене киресенчә изгелек юлына бастыру дип кайбер аятларны без искә төшереп китәбез. Менә шул э, форсаттан инде э, файдаланып диек, менә халык арасында тарала башлаган бик зур гөнаһ турында әзрәк сөйләп китәсе килде. Ул элек инде теге ират затыннан гына кылынса бу гөнаһ, Аннары соңрак бара балалар әзрәк балаларга күчте. Ә соңгы вакытта инде менә ишетелә, хәтта шушы гөнаһны инде хатын-кызлар да кыла башлады. Әйе, берәр проблемага юлыкса, бу проблеманы чишеп булмый дип уйласа, шулай бит. Ул инде кеше уйлый башлый, бердән-бер котылу чарасы бу дөньядан китү. Шулай бит, үз-үзеңә кул салу. Җәмәгать, менә бу чынлап та менә еш ишетелә башлады. Менә бу үзенә кул салган икән, менә бу авыртуына чыдый алмаган икән, бу депрессиягә төшкән дә депрессиядән чыга алмыйчан да я бауга менгән, я агу эчкән, я башка төрле гамәл кылган. Әмма җәмәгать менә безгә аңлатырга кирәк. Менә бу гамәл бик зур гөнаһлы гамәл. Чөнки Алла Сүбхәнә ва Тәгалә мондый кешене яратмый һәм мондый кешене ди урыны җәһәннәмдә була диде. Менә безгә аңлатырга кирәк, без проблемадан котылмыйбыз үлеп, ә тагын да үзебезне дучар итәбез зуррак проблемага. Кеше бит инде уйлый, ха-ха, үлгәннән соң все, проблеманы чишәм, шулай бит. Шуның белән мин бу дөньядан котылам, миңа рәхәт була дип. Юк, җәмәгать. Без киресенчә суицид кылып, шулай бит, үз-үзенә кул салып, без тагын да катырак газапны татыячакбыз. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә биргән гомерне берничек тә үзең теләп кенә аны өзергә ярамый. Менә безгә дә аңлату эшләрен алып барырга кирәк. Әгәр дә шундый теге э, төшенкелеккә төшерелгән кеше булса, шулай бит инде кайврат ишетелә бит. Э, үземә кул салыйм микән әллә дип әйткән кешеләр дә булгалап куя бит инде шулай бит. Әлхәмдүлилләһ, кайбер аек акыллы кешеләр дә бар. Әгәр дә моның зур гөнаһ икәнен белмәсәм, әллә кайчан инде үз-үземә кул салыр идем дип әйтеп куючылар да бар. Шуңа күрә җәмәгать менә безгә менә шушы хәт түбәндәге дәлилләр, аятлар, хәдисләр китерербез. Ничек анда безне Аллаһ Тәгалә һәм пәйгамбәребез куркыта шушындый гамәл кылудан. Безгә менә моны җиткерергә кирәк, сөйләргә кирәк, чөнки еш күрәбез бит инде, инде менә э, әйтәм бит, инде хатын-кызлар да шушы гамәлне кыла башлады. Элек бит әле ишетелми андый. Ие, иратлардан ишеткәли, аннары балалардан ишетә башлады. Кемдер егеп йөрәлмичә, кемдер киресенчә берәр э, теге сөйгән ярын белән аерылуны э, нитә алмыйча, күтәрә алмыйча шулай бит, я машина астына керә, я анда бауга менә. Ә бүгенге көндә хатын-кызлар даже балаларын калдырып шушындый э, куркыныч гамәлгә бара башлады. Кызганычка каршы. Аллаһ Субхана ва Тааля Ниса сүрәсенең 29 аятында әйтә: "Ва ла тақтулу анфусакум инналлаһ кана бикум рахима" ди Аллаһ Тааля. Сез үз-үзегезне ди үтермәгез ди, дөреслектә Аллаһ сезгә карата ди бик рәхимле ди. Җәмәгать, чынлап та Аллаһы Тәгалә безгә бик рәхимле. Менә без Аллаһы Тәгалә биргән нигъмәтләрне менә көне буе сәҗдәдә торсак та түләп бетерә алмыйбыз. Күрү нигъмәте булсынмы, шулай бит, ризык нигъмәте булсынмы, сулыш алу нигъмәте булсынмы, менә көне буе намазда ятсак та без Аллаһы Тәгалә биргән Нигъмәтләргә рәхмәтебезне белдереп бетерә алмыйбыз. Шуңа да Аллаһ Тәгалә рәхимле. Әле бер тапкыр гомерендә Аллаһ Тәгаләне танымаган, сәҗдә кылмаган бәндәсенә дә ризыгын да бирә, малын да бирә, гаилә дә бирә, эш тә бирә. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә чөнки ул рәхимле. Һәм Аллаһ Тәгалә менә монда да әйтә, сез үзегезгә ди, кул салмагыз ди, Аллаһ бит сезгә ди рәхимле ди. Аллаһ Тәгалә бүләк иткән тормышны өзергә ярамый. Һәм Аллаһ Тәгалә куркыта да. Ва ман яф'ал залика ди удвана ва зулман фасауфа нуслихи нара ва кана залика аля Аллаһ ясира ди. Әгәр дә инде кем дә кем ди боларны ягъни үз-үзенә кул салып чиктән ашса ди, үзенең нәфесенә золымлык эшләсә ди, Без аны, ди, җәһәннәмдә утта, ди, яндырачакбыз, ди. Аллаһ Тәгалә куркыта монда, кем дә кем шушы гамәлне кыла икән, ди, без аны, ди, җәһәннәмдә яндырачакбыз, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә өчен бу җиңел, ди. Әгәр дә, ди, инде нинди генә проблемага юла, нинди генә гөнаһ кылсаң да, ди, Аллаһ Тәгалә Ин таҗтанибу кабаира ма тунһауна анху нукаффир анкум сайиатикум ва нудхилукум мудхалан карима ди. Әгәр дә сез ди тыелган зур гөнаһлардан ди читләшсәгез ди, безнең бит инде гөнаһлар, зур гөнаһлар бар, бар кече гөнаһлар. Шулай бит? Мин сезгә инде берничә тапкыр аны әйткән дә бар. Әгәр дә кеше зур гөнаһны тәүбә кылмыйча, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорамыйча, шушы зур гөнаһны кылудан туктамыйча үлеп китә икән, бу Аллаһ Тәгаләнең бик каты газабына дучар булачак. Ул җәһәннәмгә керәчәк. Әгәр дә кече гөнаһлар кыла икән, зур гөнаһ белән кече гөнаһ нәрсәдән аерыла? Зур гөнаһларны Аллаһ Тәгалә җәһәннәм белән куркытты. Э, пәйгамбәребез безнең арадан булмаячак та Аллаһ Тәгалә ләгънәте астында була ди. Менә шушындый җәһәннәм белән куркыту, ләгънәт белән куркыту безнең арадан булмый дигән менә шундый куркытулар була икән, бу зур гөнаһ төркеменә керә. Һәм үз-үзеңә кул салуда кеше инде шушы зур гөнаһ белән китеп бара. Әле кеше яшәгәндә зур гөнаһлардан тыелып, тәүбәгә килеп, әле ул чистарынып, Аллаһ халәтен, Аллаһка, Аллаһ хозурына күчергә мөмкин. Һәм Аллаһ Тәгаләнең башка гөнаһларын да ярлыклап, гафу итеп, җәннәтле итәргә мөмкин. Ә инде зур гөнаһлык килеш үлү, монысы инде бик куркыныч. Шуңа да Аллаһ Тәгалә әйтә, зур гөнаһлардан читләшсәгез, ди, без сезнең начарлыкларыгызны, ди, бу дөньяда эшләгән. Явызлыкларыгызны, ди, кичерербез һәм сезне хөрмәтле урынга, җәннәткә, ди, кертербез, ди Алла Субхану ва Тааля. Һәм менә шушы аятны тагын да куәтләп, тагын да Пәйгамбәрбез саллаллаху дәлилли, менә берничә хәдис китерәсем килә. Беренчесе Бухари һәм Муслим җыентыгында килә. Пәйгамбәр саллаллаху әйтә, бер кеше бар иде, ди, кәнә миммән кәнә кабләкум, ди. Сезгә хәтлек яшәгән бер кеше бар иде, раҗулун бихи җураха фаҗазаа фахаза сиккинен фахазза биха ядаху, ди. Сезгә хәтлек бер ират яши иде. Һәм ул, ди, бик каты тән җәрәхәте алып, шушы тән җәрәхәтенә түзә алмыйча пычак алып, ди, үзен кисә, ди, кулын кисә, ди. Һәм кулыннан кан агып бетеп, ди, фәмә фәмә рака дәму хәтта мата, каны агып бетеп, ди, ул үлеп китә, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, ди, кала Аллаһ Тәгалә бадарани абди би нәфсихи. Ягъни колым мине узды, ди. Аллаһ Тәгаләдән әҗәле җиткәнче үк, ди, ул узып, ди, үз-үзенә, ди, кул салды, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте, ди, харрамту алейхил җәннә, мин бу кешегә, ди, җәннәтне харам кылдым, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, менә бу кешене, ди, җәннәтемә кертмим, ди, ни өчен? Әле Аллаһ Тәгалә моңа бит гомер бүләк иткән шундый зур, шулай бит. Ә шушы бүләкне кабул итмичә инде тизрәк Аллаһ Тәгаләнең әҗәле җиткәнче үзен шушы бүләктән мәхрүм иткән. Һәм икенчесе, Пәйгамбер саллаллаху шулай Бухари һәм Муслим җыентыгында әйтә, бер кеше ди, сугышта ди җәрәхәт ала ди, һәм шушы авыртуына түзәлмичә ди, шушы кылычын инде үзенә кылыч очын ди үзенә куеп, үзен үтерә ди, һәм ул ди җәһәннәм әһелләреннән булды ди. Һәм әле менә икенче риваятьтә килә, Пәйгамбер саллаллаху әйтте, кем мәсәлән ди, берәр тимер белән үзен үтерә икән ди, шушы тимер ди җәһәннәмдә эченә кереп ди, газаплап торыр ди. Кем дә кем инде ди, агу эчеп, ят эчеп үз-үзен үтерде икән ди, җәһәннәмдә шушы агу биреп, аны газаплап торырлар ди. Һәм әле менә икенче Бухари җыентыгында килә торган шулай ук хәдистә Пәйгамбер саллаллаху әйтте: "Ман катала нафсаху бишәйн аззабаху Аллаһу бихи яумал кыяма". Кеше ди үзе нәрсә белән үтерсә ди, Аллаһы Тәгалә шул әйбер белән кыямәт көнендә аны ди азаплар ди. Менә кеше үзенә нәрсә белән кул салса ди, шушы нәрсә белән Аллаһы Тәгалә кыямәт көнендә бу кешене азаплар ди. Шуңа күрә менә җәмәгать, менә шушы безнең Аллаһы Тәгаләнең әйткән э, аятләре Коръәннән һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисләре безгә төпле бер дәлил булып тора. Менә шушы гөнаһның куркынычлыгы турында. Шуңа күрә без ишетәбез икән, без күрәбез икән, теге проблемага юлыккан кеше безгә сөйләргә, аңлатырга кирәк шушы гөнаһның куркынычлыгы һәм бу проблемадан котылу түгел. Менә бүген дә күрәбез бит, инде кеше яшәр өчен ничек көрәшә, шулай бит, әзрәк алар турында да сөйләшергә кирәк. Менә э, кемгәдер онкология диагнозы куйганнар, кемдер инде урын өстендә ята, бәрібір яшисе килә, шулай бит көрәшә тормышы өчен. Ә монда кайбер ата сау-сәламәт йөгереп торган кешеләр, тормышы да бар, шулай бит, балалары да, эше дә, ниндидер инде просто нәрсәдәндер генә кайгырып, нәрсәдән күңеле төшеп инде шаккаттыргыч теге җитди сәбәп тә булмыйча үзен э, бу дөньядан җанын чыгарып кабергә кереп ята. Бу бит инде акылсызлык, шулай бит. Шуңа күрә менә мондый гамәлләрдән безгә сакланырга кирәк. Һәм менә шушы аят хәдисләрне без дә аңлату эшләрен алып барсак ие, шушы гамәлләрне туктату өчен. Алла Субхану ва Тааля барчабызга да тәүфик, хидаят бирсен ие, шушы аятлар белән, шушы хәдисләр белән вагазланырга, Аллаһы Тааля биргән тормышның кадерен белеп, киресенчә, игелекле, хәерле гамәлләр кылып, бер-беребезгә ярдәмләшеп, бер Пәйгамбәребез әйтте бит, кардәшләр ди, мөмин мөселманнар ул бер тән әгъзасы кебек ди. Ягъни берәр җире авыртса ди, бөтен тән әгъзасы да авырта ди. Менә шулай итеп бер-беребезне кайгыртып, бер-беребезгә ярдәмләшеп, шулай бит бер-беребезне хәлләрен белеп, рәхимле булып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Киресенчә, күбрәк, чөнки ни өчен менә мөселман үз-үзенә үлем теләргә тиеш түгел. Чөнки мөселман кешесе әгәр дә күбрәк яшәсә, ул күбрәк изгелек кыла ала, күбрәк башкаларга ярдәм итеп файда китерә ала. Шуңа да мөселман кешесе беркайчан да үзенә үлем теләргә тиеш түгел. Ә киресенчә, без күбрәк омтылырга тиешбез файда китерергә өммәткә, халкыбызга, шулай бит, күбрәк инде э, капчыкларыбызны изгелек белән, хәерле гамәлләр белән тутырырга, омтылырга бурычлыбыз. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәндә дә әйтте, "Фәстәбикул хайрат", изгелек кылуда ди, ярышыгыз диде. Менә без бүген күпме изгелек эшләдем, бүген күпме хәерле гамәл кылдым мин дип сорау биреп, шушы аят белән гамәл кылсак, Аллаһ Тәгалә безнең тормышыбызны да ямьләндерер. Чөнки яхшы тормышның сыры ике нәрсәдә, шулай бит? Нәхл сүрәсендә Аллаһ Тәгалә 14 аятта нәрсә диде? Ират булсынмы, хатын-кыз булсынмы ди? Нәрсә диде? Иманга килеп игелекле гамәлләр кылса, ди, без аларны яхшы тормышта яшәтәчәкбез, ди. Шуңа күрә иман һәм изге гамәлләр. Аллаһ Тәгалә әйтте, иң хәерле, яхшы тормышта яшәтәчәкмен, диде. Әгәр дә иманлы булып, гамәлләребез инде гөнаһлы булса, без инде бу аяттан төшеп калабыз. Әгәр дә инде изге гамәл кылалар, шулай бит, э, яхшылык та кылалар, но иман юк, Аллаһны инкар итәләр, э, Аллаһның диненнән көләләр, андыйлар да бар. Бу шулай ук шушы аятка керми. Шуңа күрә ике иман һәм хәерле гамәл. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирде, Аллаһ Тәгалә вәгъдәсенә беркайчан да хыянәт кылмый. Мин сезне дә яхшы тормышта яшәтәчәкмен, ди. Шуңа күрә менә бүген дә әлхәмдулилләһ иминлек әз генә генә китеп бара башлады, конечно, но барыбер әлхәмдулилләһ шуңа карамастан Өстәлебездә ризык та кимемәде, шулай бит ат арбасына да күчмәдек, шулай бит сохари да сурып ятмыйбыз. Әлхәмдулилла, җиләк-җимеш тә бар, җылы ризык та ашыйбыз, машиналарда йөрибез, өйләребездә дә җылы. Шуңа күрә менә шушы нигъмәтләрне югалтмас өчен безгә бигрәк тә ха киресенчә тәүбәләргә килеп, гөнаһлар кылуны туктатып, изге гамәлләребезне арттырырга кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә э, безгә алыштырып та куярга мөмкин. Алла Субхана Тәгалә барчабызга да тәүфик хидәят бирсен ия, иманлы рәвештә игелекле хәерле гамәлләр кылып, бер-беребезне кайгыртып, изгелекләр кылып яшәргә. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли замбин фа иннаху хуал гафурур рахим.